Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Бошсыз кола язган. Иске Гардәле авылында юлга законсыз металл трос тартырып кую аркасында яшь велосипедчы зыян күргән. Барлык сезоннарга 4 комбинезон, пижама һәм башкалар. Нәниләр дөньяга килгән хәрбиләрнең гаиләләренә комплектлар тапшыралар. Бошсыз кола язган. Исегезгә төшерәбез, Тукай районының Иске Гардәле авылында юлга законсыз металл трос тартырып кую аркасында яшь велосипедчы зыян күргән. Ул муенына җитди җәрәхәт ала. Җинаять эше кузгатылды. Әлеге хәлнең нечкәлекләре Лилия Гатина материалында. Это даже с хорошим тренингом не было возможно увидеть. Барысы да бик тиз булды дип уртаклашты 9 яшьлек Домир Шакиров. 26 августта велосипедта йөреп кайтканнан соң дуслары белән бергә өйләренә кайталар. Таудан төшеп берничә метр юл үтәсе генә кала. Малайның дуслары тимер трос турында белсәләр дә Домирга әйтергә онытканнар. Только под конец увидел, сцепился шеей, меня назад откинуло. И сначала почувствовал то, что просто ударился, а потом была сильная боль. Домир шунда ук әтисенә шалтырата һәм булган хәл турында хәбәр итә. Нияз Шакиров искә төшергәнчә улның муены кан эчендә була. Кичекмәсән алар балалар медицина үзәгенә китәләр. Әтисе сүзләренчә шул көнне ул очраклы рәвештә урамда законсыз рәвештә тимер трос тарттырган ир-атны очраткан. Кем натянул икәнен мин примерно аңладым, аның белән сөйләшеп карадым. Ул әйтте генә малайын күрми минем кая барганны. Шул гына сүз булды. Икенче көнгә ул килеп малайның хәлләрен белеште, конечно, сөйләште, но сорады гына тросны, минем тросны син кистеңме дип сорады миннән, мин әйтем кисмәдем. Мин синең троска тимәдем. Трос гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре тарафыннан сүтеп алына. Аны жобасын килсә, ул җылны жобкада капитальный, кагаз алды, сельсоветтәме куянмы, официально җавап куй тогда, чтобы капитальный җавап куйсын, если бик жобасы килсә. Но алай итеп астагына таудан төшкәндә тросканы натянуть, это әйбәт эш түгел, конечно. Хәзерге вакытта тикшерү комитеты Татарстан Республикасында баланың имгәне очрагы буенча җинаять эше кузгатты. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанда игътибар балалар операциясы бара. Ул 8 сентябрьгә кадәр балаларның юл транспорт хәрәкәтләрендә зыян күрүн кисәтү максатларында уза. Статистика буенча 2024 елның 7 аенда гына да шәһәр юлларында 43 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда бер бала һәлак булган һәм 47-се төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Игътибар балалар операциясы кысаларында автоинспекторлар балаларны машиналарда йөртүгә, җәүлеләргә өстенлек бирмәүгә, яктылык кайтаручы элементларны популярлаштыруга, балаларның юлларда үз-үзләрен тотышына һәм башкаларга аерым игътибар бирәчәкләр. Яршалыда нәниләр дөньяга килгән хәрбиләрнең гаиләләренә комплектлар тапшыралар. Бүген мондый бүләкне спец кушаматлы сугышчының хатыны алды. Сүз уңаеннан яшь әти кыска вакытлы ялда. Безнең төшерү төркеме әлеге гаилә белән аралашты. Хәзер хәрби хезмәткәр чиратагы кыска вакытлы ялда ул әйткәнчә ял итәргә вакыт юк, гаилә эшләрен хәл итәргә, барысына да өлгерергә кирәк. Аның моңа нибары 2 атна гына вакыты бар. Алгы сызыктан сугышчы 2022 елдан бирле башта кызы әтисенең ни өчен киткәнен аңламаган. У меня просто дочка обижается иногда, мы идем в парк или куда, где гуляют с папами, она обижается. Вот типа, почему у них папа с ними, а моего папы нету. То есть я вот как раз таки объясняю, что папа как раз защищает, чтобы мы, говорю, с тобой спокойно гуляли, чтобы другие спокойно гуляли. Тем самым ребенок сам уже потихонечку начинает гордиться, сам понимать. Кыз әтисен өчен герой дип саный, хәрби хезмәткәр үзе исә мин бары тик үз бурычымны гына үтим ди. Угледарс юнәлешендә уңышлар бар, һәркем сугышчан рухта. Барысы да җиңү теле. Спец кушаматлы сугышчы гаиләсендә 3 кыз. Июнь азагында улы дөньяга килә. Ират әле дә яраткан хатынның йөкле икәнлеген ничек белүен хәтерли. Бу алгы сызыктагы иң бәхетле мизгелләрнең берсе булды дип елмаеп сөйли әти кеше. Я уже когда после госпиталя только приехал, жена посылку прислала уже там с тестом на беременность. Вот единственное, когда я узнал, что будет ребенок, когда радостно было, конечно же, но единственное вот это непонятка сын-дочь. Вот. А потом уже, когда в отпуск приехал, то есть меня встречали, то есть сделали это гендер-пати, там уже узнал, что сын будет
долгожданный. Бүгін харби хезмәткәрнең гаиләсенә кунаклар килде. Автозавод район администрациясе башлыгы Шолы мэрнан барлык сезоннарга 4 комбинезон, пижама, коляскага комплект тапшырды. Яшәне әйтүенчә, 1 сентябрь алдыннан алар финанс ярдәме, канцелярия товарларына сертификат, мәктәп рюкзагы һәм башка бик күп әйберләр алганнар. Лилия Гатина, Миргайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Инде 3 ел Шаллыда Зәңгәр кыш театры эшли. Анда актерлык белеме булмаган өлкән буын кешеләре уйный. Труппаның уникальлеге дә шунда. Шуңа да карамастан алар бик сәләтле дип уртаклаша режиссер. Репетицияләрдә безнең төшерү төркеме дә булды. Зәңгәр кыш театрына 23 актриса йөри. Физия Исмәгыйловага 85 яшь. Иҗат коллективында ул инде иң өлкәне. Когда училась, сочинения просили, кем вы хотите быть. Я и написала актрисой. Вот с тех пор у меня мечта, как говорила, пыль сцены понюхать. Вот, пришла, тянула на сцену. Пьесаларда социаль әһәмияткә ия темалар күтәрелә. Бу ир-ат белән хатын-кыз арасындагы мөнәсәбәтләр дә, ялгызлык, яшәү һәм үлем, җәмгыятьтә мошенниклык мәсьәләләре дә, һәр пьесада юмор бар. Түрлі профессиядан біз бүтініміз мұнда жиылып театрға шабабыз, репетицияларға, театрларны уздырабыз. Залларда біздің һәр вақыт келелер тамаша көп. Хәзір күптен көп көбейе инде. Шәһәрдә безне уже беләләр. Тамашачылар бер кайчан да өлкән яшьтәге актерларның уенына битараф калмый. Ноябрьдә яңа драманың премьерасы булачак. 3 ел эчендә Зәңгәр кыш театры инде бушлай 50 спектакль күрсәткән. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.